Татарстан Республикасы ауыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы Татарстан Республикасы агросәнәгать комплексы ветераннары советы президиумы белән берлектә күчмә утырыш оештырды. Шара кунакларын Татарстан Республикасы Питрәч муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Рәис Сөләйманов сәламләде. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Гөлүс Баязитов беренче ярты еллык эш йомгаклары буенча Татарстан Республикасының кошчылык тармагын үстерү торышы турындагы мәгълүмат белән таныштырды. Татарстан агросәнәгать комплексы ветераннары советы рәисе Марс Алиев тәбрикләп, ветераннарны һәм тармак алдынгыларын бүләкләде. Кышлык тармагында зак еллар инде развивается дип әйтергә кирәк. Ал инде Казан шәһәрен ашата торган район дип әйтергә кирәк. Бөтен Татарстан буенча бөтен ветераннарыбыз җыела һәр елны. Кышлык тармагында эшләгән бөтен авыр хуҗалыклары да алар киләләр, җыелышалар, бергәләп шулай яшәп киләбез.